Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Махсус хәрби операция темасы гаиләләргә ярдәм, милли проектлар һәм башкалар. Республика рәисе Татарстан Дәүләт Советына 2025 елга юллама белән мөрәҗәгать итте. Ватанны саклаучыга транспорт чарасы. Рәхим исемле хәрби хезмәткәргә УАЗ автомобиле тапшырдылар. Махсус хәрби операция темасы гаиләләргә ярдәм, милли проектлар җитештерү, коммуналь инфраструктураны модернизацияләү, мәгариф, медицина һәм башкалар. Бүген республика рәисе Рөстәм Миңнеханов Татарстан Дәүләт Советына 2025 елга юллама белән мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак безнең алдагы материалда. Республика рәисе үз чыгышын махсус хәрби операция темасынан башлады. Катнашучылар аяк-үрә басып залдагы хәрбиләргә кул чаптылар. Һәлак булган сугышчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Рөстәм Миңнеханов фронтка ярдәм итүче волонтерларны да аерым билгеләп үтте. Алар арасында безнең Шоллы кызы Наталья Удальцова да бар. Отдельные слова благодарности всем татарстанцам, которые вносят свой важный вклад в общее дело. Организуют сбор и отправку гуманитарных грузов. На личных автомобилях возят продукты, питание, медикаменты. Систематически оказывать материальную помощь, плетут маскировочные сети, изготавливают блиндажные печи, тактическое снаряжение и обмундирование. Юллык юллама вакытында республика рәисе 2025 елны ватанны саклаучылар елы дип игълан итте. Исегезгә төшерәбез, киләсе елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы билгеләп үтелә. Без уважения к прошлому нет будущего. Наш долг из поколения в поколение бережно хранить и передавать память о героическом прошлом нашего народа. Воспитывать на этих примерах достойных граждан своей страны. Республика рәисе масса күләм мәгълүмат чаралары эшендә игътибарсыз калдырмады. Крайне важно оперативно доводить до населения проверенную, объективную информацию. Не допускать распространения фейков. Повышать медиаграмотность населения. Ключевая роль в этой работе отводится республиканскому агентству Татмедиа. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов мигрантлар белән эшне тәртипкә китергә кушты. Прошу депутатов Государственного Совета совместно с депутатами Государственной Думы подготовить соответствующие законодательные инициативы, в том числе об усилении административной ответственности в сфере обеспечения режима пребывания иностранных граждан или лиц без гражданства на территории Российской Федерации и регламентации деятельности рекрутинговых агентств, от имени которых они трудоустраиваются, а также об аннулировании патента иностранного гражданина на трудовую деятельность за нарушение условий трудового договора. Республикада гадәттәгечә авыл хуҗалыгына да аерым игътибар бирелә. Наша задача продолжить наращивать объемы производства продукции животноводства с привлечением новых инвесткомпаний. Но не могу не сказать, что в ряде регионов ситуация в животноводстве стремительно ухудшается. Моннан тыш 2025 елдан Татарстанда коммуналь инфраструктураны модернизацияләү буенча яңа республика программасын гамәлгә ашыруга кирешәчәкләр. Одной из болевых точек является состояние объектов коммунальной инфраструктуры. Это мы видим по количеству аварий в сетях, а также по росту жалоб граждан на качество предоставляемых коммунальных услуг. Министерство старается необходимо определить наиболее проблемные территории, объекты, и внести соответствующие предложения. Юл төзелеше өлкәсендә дә зур күләмдә эшләр алып барыла. Ел ахырына кадәр Татарстанда берничә трасса буенча хәрәкәт ачырга планлаштыралар. Бу Аликеевск-Әлмәт түләүле юлы, Түбән Кама һәм Чаллы шәһәрләрен урап уза торган Кама-Аша күпер салынган юл, шулай ук М7 трассасын реконструкцияләү дәвам итәчәк. Аның буенча 4 полосалы хәрәкәт Башкортстан чигенә кадәр җиткереләчәк. Лилия Гатина, яңалыклар.
Россия Мәгариф министрлыгы 2024-2025 уку елына каникуллар вакытын тәкъдим итә. Шулай итеп, көзге каникуллар 2024 елның 28 октябрьнан 4 ноябрьгә кадәр, кышкы каникуллар 30 декабрьдан 2025 елның 12 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Язгы каникуллар 8 көн 2025 елның 24 мартыннан 31 мартка кадәр дәвам итәчәк. Барлыгы 30 календарь көн килеп чыга дип хәбәр ителә. Беренче сыйныфлар өчен өстәмә каникуллар 2025 елның 17 февральнан 24 февральгә кадәр узачак. Йоршолда Рәхим исемле хәрби хезмәткәргә УАЗ автомобиле тапшырдылар. Чарада Комсомол районы администрациясе хезмәткәрләре, эшмәкәрләр, волонтерлар, туганнары һәм якыннары бар иде. Ватанны саклаучыга транспорт чарасы хәрби бурычларны үтәү өчен кирәк. Күптән түгел дошманнар алгысызлыкта аның машинасын шартлаткан. Ләкин иншалла сугышчысының дөрес гамәлләре нәтиҗәсендә аның егетләренең берсе дә зыян күрмәгән. Толырак хәбәрчебез материалында. Беренче посылкага Мария иренә аларның инсалары белән беләзек җибәрә. Ул көнне алар видеолемтә аша шалтыратыша һәм гашыйклар бергә аларны кулларына кигәннәр. Шуннан бирле беләзекләрне салмыйлар. Алар 8 ай күрешмәгәннәр. Махсус хәрби операция зонасына Рәхим 2024 ел башында китә. Аның сүзләренчә, күп кенә дуслары шунда һәм ул да алар арасында булырга, ватанны сакларга ярдәм итәргә дигән карар кылган. Üçüncü tüpçek olam. Бик авыр инде, бик көтәбез. Исән сауына кайтсыннар. Барсы да. Когда у него была возможность отвечать, он отвечал. А так я ему каждый день пишу. День, ночь. То, что любим, ждем, чтобы берег себя каждый день это писала, каждый его выезд. Он говорит, я на выезд, я говорю, береги себя. Мы тебя любим. Рәхим кушаматлы хәрби хезмәткәр өзенең пилотсыз очкыч һөҗүме вакытында качып китә алган батыр хәрби хезмәткәр итеп күрсәтә. Аның гамәлләре 12 сугышчан иптәшенең гомерен саклап калырга ярдәм итә. Это было в 24 году, буквально месяц-полтора назад. 12 человек нас ехало с задания, то есть, но привыкших я вез на передовую, и на нас напал дрон Баба-Яга. Я своевременно среагировал, заехал в лесополку, разгрузил пацанов и убежали. И в этот момент, 4 прилета от Бабы-Ёшки. И УАЗик сгорел. Сугышчының хатыны Мария ярдәм сорап шәһәр һәм Комсомол район администрациясенә мөрәҗәгать итә. Кыска вакыт эчендә хәрби хезмәткәргә туры килә торган УАЗ тапшырганнар. Аны эшмәкәрләр тәкъдим иткән. Она на ходу, мы ее проверили, протестили. Безусловно, мы были бы рады, если бы какую-то помощь она там окажет, сохранит, может быть, здоровье, может быть, где-то необходимый груз вовремя перевезут. Мы были бы этому, безусловно, рады. Уртак эшкә волонтерлар һәм активистлар үзелешләрен керткән. Наши волонтеры, наши любимые женщины, герои тыла, приготовили, шили матрасы, подушки, соответственно, одели в пододеяльники, в наволочки. Рәхим кушаматлы хәрби хезмәткәрнең 24 сентябрьдә туган көне иде, аңа 33 яшь тулган. Бәйрәмен ул туганнары белән бергә билгеләп үтте. Ялда булганда ул вакытын алар белән үткәрәчәк. Аннары Чаллыдан посылкалар белән яңадан алга сызыкка китәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Төрле үлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Белорус ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилен дә сатып ала. Сезне Муса Җәлил урамы иле 5Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, допустим, это самая очень удобная обувь. И я купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеше бар. Белоруссиядә җитештерелгән аяк киемнәре. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә көзге коллекция, туфлиләр һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын, җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлары барысы да бер урында.
Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларусь оя кимнәре һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы яллар теләп калам. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Центр занятости населения приглашает 3 октября на ярмарку вакансий. Молодежный центр НУР 102. Начало в 10 часов.